Россия президенты Владимир Путин физик культуры һәм спортны үстерү буенча совет утырышын уздырды. Шара видеоконференция режимында узды. Онда республика президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Илдә 30 елга кадәр физик культура һәм спортны үстерү стратегиясе, шулай ук башкарылган эшләр турында сөйләштеләр. 10 ел эчендә спорт белән шөгыльләнүчеләр саны 2,5 тапкырга арткан. Бу динамиканы саклап калырга кирәк дип билгеләп үтте дәүләт җитәкчесе. Ул халык арасында физик активлыкны саклап калу өчен чаралар күрергә кушты. Стадионнарга, спорт клубларына, секцияләргә ярдәм итәргә һәм безнең җыелма командаларының күнегүләр процессын үзмәскә кирәк. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов яңа проектларны алга этәрү буенча стратегик инициативалар агентлыгы генераль директоры Светлана Чупшева белән очрашты. Россия субъектларында инвестицион климат торышының илкүләм рейтингы күрсәткечләре кеше капиталына кертелгән инвестицияләр турында фикер алыштылар. Иҗтимагый киңлекләр булдыру буенча проектларны билгеләделәр.